Кирәш Шуран авыл җирлеге Минзәле районы белән чиктәш. Район үзәгеннән ерак булса да, әлеге җирлектә халык актив тормыш алып бара. Авыл җирлеге башлыгы Радик Сафиуллин һәр юнәлештә башкарылган эшләр белән таныштырды. Халык насу белән тәэмин итү буенча күп эшләр башкарылды. Быел Ташлыга авылының Лесная урамында 1 километр 400 метр 63 пластик труба белән су магистрале алыштырылды. Кольцо куеп гидрант 2 зат 5 көйләнде. Авылдагы барлык хуҗалыкларда үз турларына кольцо куеп, өйләренә су керттеләр. Кирәш Шуран авыл җирлеге үзара салымны 100% җыйган, шуңа күрә җирлектә күләмле эшләр дә башкарылганнар. Гомумән, авыл җирлеге ел дәвамында нәтиҗәле эшчәнлек алып бара. Халык аз булуга һәм үзәктән еракта урнашуына карамастан, Кирәш Шуран авыл җирлеге күрсәткечләре буенча 19 авыл җирлеге арасында икенче урынны били. Җирлектә яшәгәч, мин бу эшчәнлеге белән авыл советының җирле үзәгенең эшчәнлеге белән канәгать. Һәм алар ул халык өчен эшли, халык өчен яши. Халык мәнфәгатьләрен өйрәнә. Ул безне сайлап куйган икән, ул халыкның яшәү рәвешен өйрәнеп һәм шулар белән бергә яши. Җирлектәге тормышта мин канәгать, инде без пенсионерлар жүрергә безнең пока юл бар. Ашып чыктылар, буранда гына бик юл булмады инде. Ашарлык та мөмкинлек булмады. Мәктәпләр эшләп тора. Хәзер безнең инде аны укый мәктәптә, алай әйбәт мәктәпләр. Су кыш көне суда азыклык юк, җәй көне генә азыклык була. Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов соңгы елларда Кирәш Шуран авыл җирлегенең нәтиҗәле эшләвен билгеләп үтте. Районда һәм республикадагы яңалыклар белән таныштырды. Эшләрдән булсын күп ремонт керде. Аннан инде эшләр аз булса да, булын күп мәктәп ремонтланды. Бу инде чистәме республиканың эшләп килә торган, халык өчен эшләп килә торган программалары. Бу инде действительно безнең беренче сүзләр. Күп еллар республикада алып барылган яхшы 46 программа, алар инде һәрбер авыл җирлегендә тормыш башкарылып килә. Вәрәшбаш авыл җирлегендә һәр вакыт күтәренке рухлы, ачык күңелле кешеләр яши кебек. Җирлектә узучы чараларда, җыеннарда да бердәм булып актив катнашалар. Бу юлы да җыенга зал тутырып килгән җирлек халкы. Вәрәшбаш авыл җирлеге башлыгы Зөлфия Галиева халыкның тырыш хезмәт белән яшәвен билгеләп үтте. Авылларыбызның төзеклегенә килгәндә, җирлегебездә яшәүче халык шәхси йортларны ныгыту, ремонтлауга зур игътибар бирә. Яңа йортлар төзелә. 2023 елны җирлегебездә 2 гаилә йорт җиткерде. Элегрәк салынган йортларга ремонт ясау, йорт тирәләрен бизәү, йорттагы уңайлыкларны арттыру кебек эшләр елдан-ел арта бара. Үзара салым ярдәмендә җирлектә байтак эшләр башкарылган, су башняларында насослар алыштырылган, су линиялары яңартылган, юллар төзекләндерелә. Гомумән, үзара салым авылларның территорияларын төзекләндерү өчен дә кулланылган. Менә юллар һәр вакыт ачык, су, утлар җанып тора инде. Бер лампочка янса да инде ул аңа борчылып, аны алыштыру ягында, куйдыру ягында йөри инде. Бик рәхмәт ул балага. Бездән бик канәгать. Су белән үзеклек булганнары юк инде. Медпунктларыбыз эшләп тора, шул хәтле почталар эшләп тора инде. Тормыш шартларына килсәк, тормыш шартлары бит инде бик әйбәт. Барыбызның да бик рәхәт яшибез. Ләкин шулай булса да, чыгып торган ниндидер проблемалар туа икән, без шушы авыл җирлегенә киләбез, мөрәҗәгать итәбез. Һәм алар бер вакытта да безне бурып кайтармыйлар. Һәр вакытта да бик теләп бөтен сорауларыбызга җавап бирәләр. Җыенда ул мәдәният йорты директоры Рамил Сахаудинов һәм Вәрәшбаш авылы балалар бакчасы мөдире Венера Халиуллина да чыгыш ясады. Азат Әхмәтҗанов район һәм республикадагы эшчәнлеккә тукталды. Җирлек эшчәнлеге күрсәткечләрендә билгеләп үтте. Ул Вәрәшбаш авылы Аккош балалар бакчасы мөдире Алсу Галиевага үсеп килүче буынны тәрбияләүдә һәм белем бирүдә куйган күп еллык тырыш хезмәте өчен һәм 55 яшы тулу уңаеннан район башлыгының мактау грамотасын тапшырды. Җыеннардан күренгәнчә, җирлек халкы авылларда башкарылучы эшләргә дә район һәм республика тормышына да битараф түгел. Алар һәрберсе белән кызыксынып һәм танышып яши. Римма Авзалова, Фарида Гайнетдинова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.